Башкортостан игенчеләре басауларга сыкты. Быел язгы сәсе эшләре 2 миллион гектардан ашу майданда башкарыла. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Башкортостан авыл хуҗалыгы министры урынбасары Ирек Сураков. Һаумыгыз, Ирек Искәндәрович. Һаумыгыз. Быел яз иртәрәк килде. Авыл хуҗалыгы эшчәннәре басауларга иртәрәк сыктылармы, әллә кадимге тәртиптәме? Быел безнең ял иртәрәк килһә, шул ук вакытта әйтеп үтәйек, битендә кар яугас, әлеге көндә безнең басу эшләре шул елдагыса уртаса климат вакытында үткәрелә. Үзебезнең тәртип буенча өйрәнелгән эшләр буенча. Безнең битендә ел һайын билгеле эшләр, культуралар билгеле, ничек эштә алып барырга бөтен аграрийлар беләләр. Шуга бүгенге көндә шул уртаса эшләр бара. Шулай да иң беренче булып Хабанды кайсы район игенчеләре такты? Безнең елда алар битендә билгеле, әйтәйек, менә Мәләвез районы иң беренчеләрдән сыга, Дүртөйле, Сакмагыш райондары, шулай ук Стәлтамак райондары. Ул безнең менә республиканың урта өлешендә урнашкан райондар, Әлшәй райондары, шул райондар беренче булып сыга. Әлегә улар күпме ер эшкәрткән? Әйтәйек, менә бүген генә карап тордым, 15%-тан 12%-ка тиклем ер майдандарын, язгы сәсе эшләрен бу райондар башкарган. Миякә районында, Стәлтамак, Мәләвез, Дүртөйле райондары шуга эш яхшы бара. Һава торышына карап, улар нинди план коралар үзләренә? Һава торышына карап битендә безнең иртә яз килгәндә без уйлайнык нисегрәк менә ошо яз иртә килгән ялга яраклашып эшләргә, шул ук вакытта һәрбер аграрий бүген көндә үзе белә бит инде. Беренчедән дымдык ердә каплап калу эшен ныклап эшләнек. Бу беренче эш бит инде. Шул ук вакытта ужым культураларын, үләннәрне минерал ашлама белән тукландырдык. Безнең иң беренче эш шул иде. Шул ук вакытта аграрийлар үзләренең келәтләрендә урлыктарды эшкәртәләр инде. Шул эшләрдә алып барып, менә бүген көндә инде әйтәйек 54 районда безнең 37 район сәсү эшләрен башкара. Сәсү эшләренә төштек һәм дә безнең әлеге райондар инде менә Төньяк Көнчыгыш, Төньяк райондар, анда безнең елда климат 2 аднага хоңрак килә, ул райондар әле менә яйлап эшкә күсә башланалар. Башка райондар эште алып баралар. Шулай да бuna климатик үзгәрешләрдә без инкай бар онда үзгәрешләр. Бuna нимә күзәтәбез әлеге вакытта? Гадәттәгесә үзәк Башкортстанның үзәк өлешендәге райондар гадәттәгесә алга сыга. Алар беренче булып басу эшләрен башлай һәм тамамлай. Башка райондарда нинди үзгәрешләр турында әйтә алабыз? Башка райондарда әйтеп үтәргә мөмкин инде. Әйтәйек, менә быел кыш буена битендә ничек кар яуганын, кайда күпме дым хакланганын каранык. Бөтен республика буенча былтыр көндән ару гына матур яңгырлар яуды, кыш көне кар капламы яхшы булды. Шуга бу районнарда да, Төньяк Көнчыгыш районнарында, Урал районнарында дым бар ердә. Безнең инде беренче шул әйтеп үттем, дымды хаклап калу эше бит инде. Әлеге көндәрдә дә безнең прогнозлар буенча көндәр бик матур килә, яңгырлар ла булачак, температура ла булачак. Шуга дымды хаклап, хәзер вакытында сәсү эшләрен башкарып үткәрергә тиешбез инде. Шулай да климатик үзгәрешләргә яраклашабызмы? Климатик үзгәрешләргә яраклашабыз. Без бит инде климатик үзгәрешләргә карап үзебез ниндидер культураларда арттырабыз. Әйтәйек, менә соя безнең бит инде ул елдан ел артып килә. Шул ук вакытта корылыкка яраган, корылыкта нык сыдамлы булган культураларда ла арттырабыз, сортларда арттырабыз. Шул ук буйдай культураларына. Шуңа безнең бит инде үзгәрешләр менә бара нык кына ужым культураларында элек безнең арыш кына булса, бүген көндә 90% безнең ужым культураларыннан ул буйдай сәсәбе. Аграрийлар бүген көндә климатка туры килгән сортларды хынап карайлар, шуннан кайсы культура күбрәк акса китерә, шул культураларга игътибар итәләр. Әйткәндәй, ужым культуралары быел ничек кышланы? Бuna апрельдән башларында явып үткән кар уларга зыян итмәдеме? Юк, зыян итмәне. Безнең бит инде көддән бик яңгырлар күп булгас, ялан эшләрен, ужым культураларын сәсү кыенрак булды аграрийларга. Шул ук вакытта кышлау бик матур үтте. Ужым культуралары безнең яз көне күп үләләр, бирешәләр кырауларга. Быел яз көне алар бирешмәделәр, 95%-тан артыграк ужым культуралары бик яхшы өлештә әлеге көндә. Аларда минерал ашламалары белән вакытында тукландырдык, шуга ышанып карайбыз инде ужым культураларына. Әйткәндәй, минераль ашламалар белән тәэмин ителеш буенча авыл хуҗалыгы предприятиеләре
тулғанса тәмин ителәме? Буның буенча ниндидер проблемалар килеп сыкмаймы? Безнең әйтик, минерал ашламалар буенча һәр ел һайын аграрийлар үзләренең күпме һатып ала торган мөмкинчелекләрен әйтәләр инде безгә. Без аларның ханнары буенча план төзибез дә, шуны федераль министерствога бирә. Федераль министерство аны заводтарга план производства итеп бирә бит инде минерал ашламаларда. Быел безнең республикала үзебезнең 2 завод бар. Ул күп кенә өлкәләрдә андай заводтарда юк. Әйтик, бездә бер яктан яхшы минерал ашламалар буенча Мәләвез һәм дә Салаватта 2 завод бит инде. Аннан тыш без сит яклардан да сложный минерал ашламаларда алабыз. Адаккы елларда әйтик, безнең инде күп кенә карбамид амеш смесь дигән инде удобренияларда күбрәк куллана башланык. Аграрийлар бұл юнәлештә эшләрен арттыралар, минерал ашламаларда елдан-ел күбрәк кулланалар. Ягъни бұл аграр юнәлештә эшләгән галимдардың һәм авыл хуҗалык хезмәткәрләренең уртак эше дип әйтергә мөмкин. Һәм шул ук орлыктар менән дә тәэмин ителеш. Ул бына хәзер әйткән үзебезнең әлеге климатик үзгәрешләргә яраклашкан орлыктар менән тәэмин ителү, ул үзебезнең орлыктар мәллә шулай да ситтән һатып алабызмы? Безнең Рәсәй күләмендә бит инде ишетеп беләһегез, бүген көндә үзебезнең Рәсәй орлыктары булырга тиеш. Чөнки сит ил орлыктары белән генә яшәп булмаячак. Бу бәйлелеккә китерә шулай. Бәйлелеккә китерә. Һәрбер регионга бүген көндә федераль министерстводан бирелгән план күпме булырга тиеш. Без әйтик, 95% кудаклы бөртекле культуралар безнең үзебезнең Рәсәй сорттары. Башка культуралардан да ел һайын арттыра. Мына шәкәр сөгелдәре элек әгәрдә 95% сит илдән индерелгән булса, быелгы елда безнең республикала инде 38% безнең Рәсәй орлыктары. Шул елдан-ел 2030 елга тиклем без үзебезнең орлыктарды җитештереп, үзебезне тәэмин итәргә тиешбез. Шул планды өстендә эшләбез, аны урынына җиткерәсәкбез. Шунда бәйлелекләрнең береһе ул техникага бәйлелек. Бына сит ил техникаһына бәйлелектән котылдыкмы әле? Үзебезнең техникаман, үзебезнең авыл хуҗалык эшмәкәрдән тәэмин итәбезме? Безнең Рәсәй күләмендә яхшы заводлар төзелә бүген көндә. Әйтик, мына Петербургта бит инде зур гына завод, шул Россельмаш, алар бүген көндә комбайн тракторлар белән тәэмин итәләр тулгынса. Шул ук вакытта безнең дус илләрдән әйтик, Белоруссияннан да күп кенә техника килә бит инде республикага. Мына без ел һайын 10-12 миллиард сумга техника алабыз. Әле адаккы 3 айда республика буенча без 320 техника алдык, 3 миллиард сумга. Аграрийлар аңлайдар, бүген көндә яхшы техника белән тиз генә сәсеп тә була, яхшы техника куәтле, эштә арам бара бит инде. Шуга ничек кенә булса да яңа техникаларда аласак була. Ниндидер ярдәм бармы авыл хуҗалыгы предприятиеләренә ошо куәтле, яңа, көчле техниканы алыр өчен? Безнең республиканың бит инде ул берничә генә регионда бар. Безнең республикала ошондай ярдәм бар. Яңа техникага без субсидия бирәбез. Әйтик, ел һайын алынган техникага субсидия бирелеп бара. Ул субсидия техникага гына түгел, минерал ашламаларга да бирелә. Шуга безнең республикала ошондай ярдәм бар инде. Без аны елдан аграрийлар кулланалар. Аннан тыш бит инде безнең фермер хуҗалыктары бар. Ул теге куәтле техниканы күбрәк алалар инде зур хозяйстволар. Мына фермерларга безнең ярдәм итәргә программалар да бар бит инде. Агростартап дип әйтәбез бит инде. Ул мына башлаган эшен фермерларга ярдәм итү. Безнең гаилә фермалары бар, кооперативларга бар. Монда ярдәм зур гына фермерларга күп кенә ярдәмгә туры килә. Яхшы ярдәм бул. Йыелган уңышты хаклар өчен урын кирәк. Буга без инде беренче тапкыр инандык һәм республикада әлеге вакытта зур элеватор төзелә. Менә ошоның әһәмияте турында әйтәгез. Элеваторлар инде әйтәк, безнең ул элеватор гына түгел, бу селекцион орлык станциясы дип әйтәк. Монда иң куәтле бүгенге көндә төзелә, ул да 120 мең тонна орлыкларды әзерләп, полный комплекс эшләргә тазартып, агулап, протравливать итеп әзерләргә. Бу станциялар инде бу селекцион орлык станциясында үзебезнең орлыкларды әзерләп, күп кенә хуҗалыктарга ла ярдәм итәсәкбез. Мондай программа безнең Рәсәй күләмендә бүген көндә
эшләнә, бұл станцияларга 50% субсидия кире кайтарыла. Шуға башка аграрийларда ошондай селекцион станцияларды төзөсәк дип уйлайм. Ягъни был Башкортстанда берәү генә булмай, тагыла булыр дип өметләнә алабыз. Безнең әлегә тиклемдә бар инде ул станциялар. Алар андай куәтле түгел инде. Әйтәйек, 25-15 мең тонналык, а был 720 мең тонналык. Шуға мондай станциялар районнарда булырга тиеш дип уйлайм. Иргиз Искәндәрович, шулай да касанга тиклем эшләр безнең авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре басуларда, Һабантуйдар касан булыр һуң? Һабантуйдарның ялгы сәсү эшләре тамамлангас була бит инде, ул шул май адактары, июнь баштары дип әйтәйек. Безнең аграрийлар басуда инде иртә яддан кара көзгә тиклем эшләйләр бит инде. Шул вакытта әйтеп үтеренем инде, бүгенге көндә безнең климат бик яхшы килә, шуга матурлап эшләп, уңыштар теләйм аграрийларга. Зур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн. Хөрмәтле тамашасылар, яҙғы сәсеү эштәре тураһында Башҡортостан ауыл хужалығы министры урынбаҫары Ирек Сурақов менән һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.